Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Менә бүген 27 апрельнең мин иртән иртүк тордым һәм иртәнге чәй белән яшел үләннәр белән чәй эчәргә уй бар. Хәзер карап йөрим бакчада нинди үләнне алып кисеп, алып кереп, юып ашарга мөмкин. Менә күпме витаминнар. Менә хәзер шул витаминнарны кисеп алып, пычак белән кисәбез. Менә күпме витамин. Хәзер шул витамин белән утырып чәй эчәм. Бүген бакчада мин бер үзем. Менә бар нәрсә чыгып килә. Менә петрушкалар да чыгып килә, әле кисеп алырлык түгел. Бер ике өч көннән ул да җитешәчәк. Безнең бакча менә урман кырында гына. Кара урман. Ул урманда нәрсә генә юк. Менә хәзер каен суы анда. Кичә бер 10 литрлап, күбрәк, 20 литрлаптыр инде, Рәсимә алып кайтып китте. Менә моны Туры кисеп ашарга мөмкин. Файдалы бик. Бакчада үскән бар нәрсә файдалы. Менә ул батун суганы чыгып килә. Ашарга мөмкин, ул бик файдалы. Менә шулай яз көне бакчада гел витаминнар эзләп йөрим. Да кайсы бер үләннәр ябылган. Менә күпме батун суган монда. Иң файдалы, иң тәмле батун суганнар. Менә хәзер аларны кисеп алып, юып, өстәлгә куямын, Алла боерса. Менә нинди генә суганнар юк бакчада. Менә шундый ресторан суганнары дип әйтәбез инде. Ә монысы лизун. Алар күп. Ул лизуннар. Шулай яз көне гел файдалы витаминнарны эзләп йөргән буламын. Ярый. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз, витаминнар ашагыз. Әлегә, әлегә.